Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа мәктәп Курчак театры һәм Тулай торак Яршалыда якын арада нинди объектлар барлыкка киләчәк. Йомгак ясадылар һәм планнар билгеләделәр. Шәһәр мэры һәм КамАЗ футбол клубы президенты Наил Мәхдиев яңа сезон башланыр алдыннан команда белән очрашты. Яңа мәктәп Курчак театры һәм Тулай торак шәһәр башкарма комитетында якын арада Яршалыда барлыкка киләчәк объектлар турында сөйләделәр. Моннан тыш хәзерге вакытта берничә мәгариф учреждениесендә азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясала. Толырак алдагы минутларда. Хәзерге вакытта Казан федераль университетының Яршалы институтында 1082 урынга исәпләнгән 2 Тулай торак төзелә. Һәр корпус 12 катлы бинадан торачак. Территорияда парковка каралган. Хәзер плитәләрне арматуралау һәм бетонлау, шулай ук подвалның монолит диварларын төзү алып барыла. Эшләр 5%-ка башкарылган. На сумму 535 миллионов рублей, выделенных из средств республиканского бюджета, в этом году выполняется капитальный ремонт в 2 средних общеобразовательных школах. Гимназия номер 54, компания «Основа», общее выполнение 75%. И школе номер 88 для детей с ограниченными возможностями здоровья подрядной организации «Волгопромстрой». Общее выполнение 88%. Моннан тыш азык-төлек блокларын капиталь ремонтлау республика программасы кысаларында 7 мәктәптә 198 миллион сумлык эшләр башкарыла. Выполняется капитальный ремонт общежития Набережно-Челнинского политехнического колледжа на сумму 62 миллиона рублей. Ведутся отделочные работы, устройство входной группы, замена окон, дверей, внутренние инженерные сети. Ремонт выполнен на 71%. Орион һәм Виктория яшьләр үзәкләрендә дә ремонт бара. Эшләр Курчак театрында да төгәлләнә. Сәхнә төзекләндерелгән, түбә ясалган, биналар бизәлгән, электромонтаж эшләре башкарылган. Срыв сроков недопустим. Есть объекты, которые должны быть введены не позже, еще раз говорю, 20 августа. Считайте это моим поручением, прямым поручением, потому что сроки вправо дальше двигать нельзя. Ну и те объекты, которые не связаны с вводом в эксплуатацию к 1 сентября, должны быть завершены не позже, чем вторая половина сентября. Мэр белдергәнчә, барлык эшләр елның җылы вакытында тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Өйе коңышлы илтеп җиткерелгән бу хакта Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, чыгарылышларның берсендә без Луганск һәм Донецк халык республикаларына шефлык ярдәме җибәрү турында сөйләгән идек. Әйберләр җыюда активистлар, волонтерлар, битараф булмаган авыл кешеләре, шулай ук хакимият хезмәткәрләре катнашкан. Хәрби хезмәткәрләргә бөтен кирәкле әйберләр җыелган һәм тапшырылган. Булар квадрокоптерлар, квадроцикллар, автомобильләр, медикаментлар, азык-төлек, төзелеш материаллары һәм башкалар. Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев та командировкага киткән. Гуманитарная помощь, техника, все полностью доставлено бойцам. На сегодняшний день они уже выполняют боевую задачу. Самое главное, такой бодрый дух наших ребят. Самое главное, они чувствуют поддержку нас. Барысы да Лисичанск, Рубежный һәм Донецкка китерелгән. Җавап итеп, хәрби хезмәткәрләр рәхмәт белдереп, видео яздырган. Мы бойцы 255-го полка, отдельной штурмовой роты. Благодарим администрацию Тукаевского района Республики Татарстан и Алмаза за предоставленную нам гуманитарную помощь. Аккумуляторы и генераторы. Огромное вам спасибо от всей души. Танковый полк, выражаем благодарность администрации Тукаевского муниципального района Республики Татарстан в лице Назмеева Камиля Римовича, а также всем неравнодушным жителям района, кто принимал участие в сборе средств для приобретения автомобиля. Враг будет разбит, победа будет за нами. Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе хәбәр иткәнчә, хәрбиләргә алга табада ярдәм күрсәтеләчәк. Бу эшләр җиңүгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Йомгак ясадылар һәм планнар билгеләделәр. Шәһәр мэры һәм КамАЗ футбол клубы президенты Наил Мәхдиев яңа сезон башланыр алдыннан команда белән очрашты. Спортчыларның хәзер ничек комплектланган булуын һәм сезон башланыр алдыннан уенчыларның нинди кәефтә булуын алдагы минутларда сөйләрбез.
Очрашу барышында мэр махсус хәрби операция һәм хакимиятның бурычы хәрбиләргә ярдәм итү турында искә төшерде. Әмма Наил Мәгдиев шәһәрдә спорт турында да онытмыйлар дип билгеләп үтте. Есть задачи, которые мы обязаны по велению души и сердца решать по отношению к нашим военнослужащим. Это и про ресурсы, это и про финансы, это про все, что мы туда направляем. Благодаря вам, любители футбола, лицезреют, болеют, переживают и, безусловно, испытывают определенные положительные эмоции, приходя на футбол. Его Величество футбол, игра номер 1 в мире. Мы тоже вместе с вами имеем к этому самое непосредственное отношение. Озган футбол сезонында Шолы клубы үзенең чыгышын беренче лига турнир таблицасының 11-нче баскычында тәмамлады. Яңа сезонга команданың планнары зурдан. Предстоящий сезон смотрим уверенно, да, я бы так сказал, по-спортивному нагло. Хотелось бы в турнирной таблице точно не опуститься ниже, хотелось бы быть выше, да, и побороться немножечко, да, за другие места. Думаю, что команда готова к предстоящему сезону. Шушы көннәрдә команда җәйге тренировка җыеннары кысаларында йомгаклау матчы уздырды. Барлыгы чаллар 5 контроль матч уздырды. Аларның нәтиҗәләре буенча бездә 2 җиңү һәм уртак исәп, шулай ук 1 җиңелү. В целом команда сборы прошла, все хорошо. Самое главное, без травм, физическую форму набрали. Думаю, все будет хорошо. В целом все хорошо проходит. Мы готовимся к предстоящему сезону. Все идет по плану. Сыграли товарищеские игры, сыграли с командами премьер-лиги. И хорошие матчи, хорошие соперники. Поэтому я думаю, все будет хорошо. Команда 2 яңа уенчы белән тулланды. Беренче өй уеннары августта узачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. А теперь пункт 5. Напиток газированный кола 1,5 литра 94,90. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.